урысча эшлим дигәнем, шунысын әйтәм, яри татарча әйтим. Чөнки бик артык кеше карый да фәлән кеше хакында сөйләгән икән дип китәләр. Безне балачактан ата-ана тырышадыр тәрбияләргә. Акчага кызыксынмагыз. Инде бара тормышта инде бераз уйлап куясың. Акча кирәк барыбер. Әмма ул акчасыз кеше хәерстә биргән бәлә шул теге мискенме, факирме, алар уйлыйлар. Бай булсам бәхетле булыр идем дип. Менә журналист буларак төрле кешеләр белән очрашасың, сөйләшәсең. Бик күп ölümтәләр булды. Кеше бераз очрашып кайсы вакытта бигрәк тә теге кызлар белән сөйләшкәндә алар кыз кешеләр алар әйтеп сала. Әйтәләр бит, уртак танышлар булмаганга күрә алар инде сырларын әйтеп чыга. Берсе сөйлидер шул. Мин үзе байлыкны яратам. Мин бай кешегә чыгасым килә, Мен әйтәм, ул бай бит юмарт була дип уйлама. Алар акчаны кысып тотканга күрә бай булалар. Кешене талаган бер инде, икенчедән саран булса, шунда ул бай була. Юмарт кеше бай булмый. Юмарт кешене ыштансыз диләр. Шул. Бу миңа сөйләде инде гаилә тормышы хакында. Атасы шул заводта эшләп, юнләп акча тапмаган, элек бер мизгел түләмәгәннәр дә. Шунда башына чыган гел атасының, анасы атасының башын. Әнисе әтисенең шул үзен. Үзенең күрә кызының шул. Ягъни кияүен инде. Акча азал кайтасын. Теге инде шиде алмыш әйткән. Химич не умею. Урлашасы килмей дип әйткән инде. Урлашасы килмей дип. Шундый тормыш булган. Инде ул шул уйласаң, мин әйтәсе килә безнең тәрбияләнеп булгач, мин акчага бик исем китмидер. Ул килсә дә акча, мин аны бик артык игътибар итмидер. Ул килде, китте акча. Менә шунда кибет булган иде. Хатта шунда мәсәлән мин редакциягә кайтканда эшем пуша, эшлисе килми, арыган булам. Шунда утырдым да шаяртып